4 декабрь көнне район мәдәният йортында халыкара инвалидлар көне уңайыннан күркәм чара оештырылды. Тантанада муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәйретдинов чыгыш ясап, әлеге көннең әһәмиятен, хөкүмәт тарафыннан инвалидларга карата аерым игътибар бирелүен билгеләде. Изге теләкләрен юллады. Районның инвалидлар оешмасы рәисе Фауиз Гарифуллин һәр даим спонсорлык ярдәм күрсәтүче шәхси эшкуар Илмира Диневага оешма исеменнән рәхмәт хаты һәм инвалидлар көне уңайыннан мәктәп укучылары арасында оештырылган «Бергәләп без күпне булдыра алабыз» муниципаль иншалар конкурсында призлы урыннарны яулаучы 16 балага грамоталар һәм шәхси эшкуар Илмира Диневаның сертификатларын тапшырды. Бу көнне мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен район мәдәният сараеның фойесында чәй табыннары. Районның үзешчән сәнгать осталары тарафыннан концерт программасы. Район тарих туган якны өйрәнү музеена экскурсия оештырылып, ул ярдәмгә мохтаҗларга зур бүләк булды. Шулай бу көнне саулыгы шикләнгән 113 балага күчтәнешләр таратылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.